Осталыққа шеклер yok. Башқалабыздағы 88-ші мәктәптә нашар ишетүче балалар катнашында шүлмәк ясау сәнгате буенча осталык дәресе булды. Беренче сәнгать мәктәбе педагоглары балаларга аларның ата-аналарына балчыктан әйберләр ясарга өйрәтте. Балчыктан күп әйберләр ясарга була. Балалар моны үз күзләре белән күрде. Үзләре дә балчыктан әвәләп шинаяк, савытлар ясады. Беренче коймак төерле була дигәндәй, әлеге осталыкка күп өйрәнәсе була. Теләк кенә кирәк. Мин йөрәк шулай ук тәлинкә ясадым. Беренче тапкыр гына балчык белән эшләвем. Шүлмәк ясау осталыгы өчен кул көче, түземлек кирәк. Мәктәп укучылары белән бергә әти-әниләр дә үзләрен эштә сынап карады. Балага бик ошады, барысы да үзе теләгәнчә килеп чыкты. Мин дә сөендем. Мастер-класс бик кызыклы үтте. Осталык дәресе сәнгать мәктәбе алган федераль грант буенча узды. Грант акчасына җиһазлар һәм махсус балчык сатып алганнар. Лепка, она развивает мелкую моторику, развивает концентрацию внимания. Балчык әвәләү, аннан әйберләр ясау игътибарны тупларга, түземлеккә өйрәтә. Балаларның иҗади сәләтен ачарга булыша. Бу дәресләр бик файдалы. Бу мастер-классның беренчесе генә иде. Киләсе атнада тагын шундый дәресләр балаларга осталыкларын шомарту мөмкинлеге була. Үзләре ясаган әйберләрне истәлеккә дә калдыралар. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары.